Мышкакарымда сакланам. Шатлыктан матур жыр көйлеймін, бар битти кулланам. Имне үз илем, үз жирем, үз телем. Кайларга барсам да, һәр вакыт шулардан нур алып йөриймен. Ни булыр иде дим, булмаса, үз илем, үз жирем, үз телем. Шушы өч кыйммәткә алмашка, һичнәрсә теләми күңелем. Беркемгә бирәчәк түгелмен, үз илем, үз җирем, үз илем. Эй, янайeu, бигрәк тиз килдең бу ел. Каникулда башланды, шуңа бигрәк шатландым. Каникулда кыш бабайда, кар кызы да килделәр. Яна елдан төрле бүләкләр китерделәр. Аннан дәштәрләр кунакка, дәштәрләр төрле якка. Әле мәктәп залына, әле чыршы янына. Кинога, концертка, иде ничәккән үтте. Бер кая бармыйм, җитте. Ял итәм дигәндә генә каникул үтте, китте. Браво! Браво! Молодец! Я Семен, это Гала. Бәли, бәл ите, чулпан йокыга ките, чулпан йокыга киткәч, әнисе даял ите, әтисе даял ите, әбисе даял ите, бабасы даял ите, чулпан йокыга киткәч, Сolo писи ял ите, чик-чиклар даял ите, сандугач даял ите, калыгач даял ите. Да, представьте, пожалуйста. Сафина. Әбиемнән мәчеләре төзелгәннәр карыгыз. Мин күрсәтәм сез карыгыз. Бергә сагыгыз. Менә бусы сары мәче, менә бусы сары мәче, менә бусы ак мәче. Молодец! Менә бусы сары мәче. Ә менә бу кыз исеме ничек? Анжелика. Анжелика, рәхим ит. Кылар тулган бакчага. Бу бакчага ни булган? Бакчакы белән тулган, кырлыган һәм кебесте, кишер, карбыз һәм кабак, крыжовник һәм кукуруз, кыяр, кавын, галак. Эй, дәрәкин итегез, авыз итеп китегез. Хәрле ирте. Әтиштән дә иртерәк. Мин әлбәттә хәрле иртәнәм, хәрле иртә әтәм. Үзем урын җыям, үзем юлны алам. Хәрле иртә әкәм, хәрле иртә бабам. Мәктәпкә үзем барам, калалар мине мәктәп. Хәрле иртә апам, хәрле иртә мәктәп. Үзем йөрим кибеткә, ни генә юк кибеттә. Алмалар, кызыл, сары, яшелләре бар тагы. Кибеткә йөрим әле, ни барын күрим әле. Бар икән помидор, суган, шалкан, кыяр да. Кибеттә дәфтәрләр бар, тортлар һәм конфетлар бар, сок бар, җиләкләр бар. Кирәк булса кил дә ал. Үзем йөрим кибеткә, я икмәккә, я сөткә, алмага һәм кыярга, шалканга, помидорга, тагын кибеткә барам, кушканны алып кайтам. Ах, матур яхшы. Әткәй,